Закир, сәлем. Ничек хәлләрең? Evet. Менә без ишеткән идек, син әле безнең кичә генә зур җиңү яулагансың спортта, шулай бит? Без сине чын күңелебездән әлеге җиңүең белән тәбрик итәбез, Закир. Әйдә, сөйләп кит әле безгә, син нинди спорт төры белән шөгыльләнәсең? Karate һәм yüzü белән. Карате һәм йөзү. Кичәге җиңүең кайсы спорт төреннән иде? Каратеда. Каратеда. Нинди конкурста катнашып яуладың инде син бу җиңүне? Бәйгедәме? Айе. Син каратеда, димәк, көндәшеңне җиңеп, беренче урын яуладың, әйме? Әйе. Беренче урын, икенче урын. Димәк, син күп тапкырлар җиңеп, бер көн эчендә әллә ничә урын алып, әллә ничә җиңү яуладың, әйме? Әйе. Җиңүең өчен нәрсә бирделәр сиңа? Медальләр бирделәр, грамоталар. Медальләр тапшырдылар, әйме? Минем уйлавымча, Закир, инде синең мондый медальләрең иңдә күптер, шулай бит? Әйе. Бу санаганың бармы? Бу ничәнчесе инде? Белмим, танаган юк. Санаганың юк. Менә мин сиңа бер эш бирәм, кайткач медальләреңне санарсың әле, әйме? Күпме җыелды икән инде нәрсәләр. Закир, син безнең ничәнче сыйныфта укыйсың әле? Икенче Б. Икенче Б. Шундый кечкенә булуыңа карамастан, син шундый зур спорт төры белән шөгыльләнәсең, әйме? Ничә яшьтән шөгыльләнә башладың бу спорт төры белән? Каратедан 7 яшьтән. Карате 7 яшьтән? Yüzü 6 яшьтән. Ой, молодец, бик кечкенәдән спорт белән шөгыльләнәсең син, димәк, шулай бит. Көненә ничә тапкыр карате белән шөгыльләнәсез? Көненә түгел, атнага. 6 тапкыр. Ой, карате белән 2 тапкыр. Yüzü белән 6 тапкыр. Йөзү белән 6 тапкыр. Әйе. Димәк, син көненә, атнасына 6 тапкыр йөзүгә йөрисең, әйме? Әйе. Ничек җитешәсең? Укуга вакытың каламы соң синең? Әйе, бала. Әйдә, безгә менә бер көндәлек режимыңа сөйләп үт әле. Менә Закир иртән торгач нәрсә эшли? Ашарга барам. Аһа, ашыйсың. Аннары Иртәнге аш. юынам. Әйе. Җыенам да плаваниягә китәм yüzүгә. Йөзүгә китәсең. Димәк, син иртәнге якта йөзүгә барасың, әйме? Әйе, аннары. Нары кайткач эшлим. Әйе. Мәктәпкә барам, аннары кайткач понедельник, среда каратега барам. Аһа. Карате белән шөгыльләнәсең? Кайткач ашыйм да йоклыйм. Ашыйм да йоклыйсың, әйме? Димәк, синең вакытың да бик күп түгелдер инде, шулай бит, шу спорт белән шөгыльләнеп, уку белән. Укуда син ничә әлләргә укыйсың? Нинди билгеләр? Гел 5-легә генә укыйсыңмы? Афәрин, булдырасың. Иң яраткан фәнең укуда нинди микән? Математика. Математика яратасың. Төгәл фән яратасың син, димәк, әйме? Аһа. Тагын бармы бер яраткан фәнең? Юк, мин яратканы шул. Яхшы, афәрин, булдырасың. Менә тагын карате турында сорап узасым килә, Закир. Сез анда бит инде ниндидер киемнәр киеп шөгыльләнәсез, шулай бит? Формагыз бар үзегезнең. Димәк, синең үзеңнең дә формаң бар, шулай бит? Аһа, яхшы. Киләчәктә дә шушы спорт төры белән шөгыльләнергә исәбеңдә бармы? Әйе. Менә сайларга кушсалар, кайсы спорт төрен сайлар идең? Йөзүме әллә инде каратеме? Белмим. Белмисеңме әле? Әле уйламадың, әйме? Әйе. Ярар, әле синең вакытың күп. Мәктәпне укып чыккач, кайсында булса сайларга туры килер, шулай бит? Әле бәлки икесен дә алып бара алырсың, шулай бит? Яхшы. Тагын бер кат җиңүләрең белән котлыйбыз, Закир. Чын күңелебездән тагын да киләчәктә синең җиңүләрең булып торсын, яме? Укуыңда алдыңда бул, шулай ук спортта да медальләрең һәм дә инде грамоталарың күп булсын, ярыймы? Бик зур рәхмәт.